Булмас бер көндә шаян алар кыюда. Әйтәләр турысын, Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Видео ЛМТ. Кабыз тизрәк камераны. Бу мин Симка. Шулай дип уйлаган идем аны. Нолик, син ник мәктәптә түгел? Нәрсә вакыт мини? Күптән вакыт. Очты. Симка, шушымы инде мәктәбегез? Дөресен әйткәндә, бу профессор Чудаковның лабораториясе. Безнең мәктәп аның эчендә. Ә тегендә кем? Профессор үземе? Кайда? Не әйттең сүз, Димыч. Манипулятор бит бу. Нәрсә? Шундый тимер кул инде. Абау, сезнең анда тагын нәрсәләр бар? Күрсәт әле. Ничек күрсәтим соң? Видео ЛМТ буенча. Компьютер белән планшетлар үзара интернет ярдәмендә тоташала. Шуңа күрә алар аша бүтән кеше белән телефоннан сөйләшкән кебек аралашып була. Компьютерда видеокамера булса, ул интернет ярдәмендә синең тавышыңны гына түгел, сурәтеңне дә тапшырала. Бу видео ЛМТ дип атала. Аны файдаланып, бер-береңне ишетергә дә, күрергә дә, үзең күргәнне дустыңа күрсәтергә дә була. Ярый, кара. Монда безнең химик шайланмалар. Монда күрдеңме, Димыч? Мин инде монда. Ого, тиз очып җиткәнсең. Нолик, читкәрәк кит әле. Лабораторияны каплыйсың. Бер ни дә капламыйм мин. Киттем, комачаулама. Юк. Димыч, нәрсә карыйсың анда? Мин Шерифкә әвереләбезме? Соң инде. Ул безне күреп алды. мультфильм карыйм. Кечкенә көлкеле кешеләр турында. Мин дә карыйм әле. Эй, бу мультфильм кызык түгел. Караганым бар инде. Менә бу зәңгәре хәзер сикерә башлаячак. Ул нәрсә безне мыскыл итмәкчеме? Сикрәйдә. Син бит мультик. Ә бу җирән кыз хәзер җырлаячак. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Яшәктә. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Чынлап та көлкеле. Алар тагын да тизрәк булдыралар. Я, ярый, комачауламыйм. Булды, ял итегез. Әти китте. Димыч, Ни эшлисез әле сез монда? кино карыйбыз. Нишләп минем компьютерда? Гафу итегез, профессор. Кичерегез, Евгений Евгеньевич. Кино әйбәтме соң? Бик көлкеле. Чынлапмы? Әйе, бу малай шундый кызык итеп улы белән булгый. Әтәч булып та кычкыра. Кикрику. Хәзер ул әле кәгазьдә ашаячак. Бөтнесен бер юлы булдыра алмыйм бит. Так. Кино дисезме, Кешеләрнең һәр вакыт үзләре булмаган җирдә нәрсәләр булуын күреп беләсе килә. Алар булган сурәтне теләсә каян күреп була торган иттереп ясарга өйрәнде. Хәзер өйдән чыкмыйча да, күрше урамда я гомумән җир шарының икенче читендә нәрсә булганын күзәтеп торып була. Видео РМТ ярдәмендә табиблар хезмәттәшләренә катлаулы операцияләр ясарга булыша. Укытучылар видео дәресләр үткәрә, галимнәр видеоконференцияләр, видео буенча бүтән илдә барган спектакльгә эләгеп була. Хәтта галәмдә дә
Кеше үзен өендә кебек хис итә, дуслары белән аралаша ала. Галәмдә генәме соң? Хәзер видео элемтә һәрбер планшет белән, һәрбер телефонда бар диярлек. Бу безнең дустыбыз Димыч. Бик шатмын. Ә мин профессор Чудаков. Димәк, сез дә фиксиләрнең дусты. Әйе, ләкин бу сер. Ярый алайса. Танышуыма шат. Дусларымның дусты, минем дә дус. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәр соң ул фиксиләр?